Хөртәм караучыларыбыз, яңа ел якынлаша бит. Миңа калса, бу елның тәмамлануын барлык кешеләр дә көтә. Мин бик көтәм. Вакыйгаларга бай булган 2020 ел. Яңа елны кайда каршыларга, бу елны ничек узатырга? Бәлки, җырчыларыбызда яхшы фикерләр бардыр. Әйдәгез, ачыклап карыйк. Эфирда Топ Клип хит парады һәм мин Гөлназ Шәрифҗанова. Ничек кенә кызганыч булса да, без бүген моңлы җырчыбыз Рөстәм абый Асаев белән саубулашабыз. Һәм клибын тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Тезелешеп кышлар китә җылы якка, нишләсеннәр аларны да тормыштарда. Ашырабыз балаларны бездә шулай, булсын дибез тормышлары һәр чак уңай. Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем, белегез сез ата-ана кадерләрем. Ышыгыз сез юлларыгыз булсын аккан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Яңа елны яңа гамәлләрдән башлаган сыман тапшыруыбызны да яңа катнашучыбыздан башлап җибәрәбез. Топ Клип хит парадында премьера! Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым, йөрәктән ут алып шифалы төнердем, карашың чакырды еракка. Җитәрме озакка, китмә хыял, китмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады. Китмә хыял, китмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады. Син мине көттермә, килеп чык юлыма. Шулкадәр сусадым насылыңа, җылыңа. Яратам диярмен каршыңа йөгереп. Яшәрбез бар булып бәхеткә төренеп. Китмә хыял, китмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады. Китмә хыял, китмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады.
Gitme hıyal, gitme, gitme dağıllarım. Yazmışımda nega nega tabılmadı. Зөлфия Темирова planların aldan qırıb qoyarğa yaratmay. Nişik, qayda яңа yılını qarşılaysan гадәттә 2-3 gün aldan gına bilgili. Bu bəyram onun için ayrı məğnəgə ия. Şuna ulanı istə qalırlı edib ütkərirgə tırışa. Bugün hit paradımızda ul Şayarma deb isimlənген jir başqara həm layıqlı basqıç talğınaşa. Tanrı yok yok, aşkınam kaya, talpanam kaya, seyu hisleri ut ut, sabırsız yürek, sinani kirek, canım yarsu, heytirsin dertli, yazlar yazlar, oylar taşkın, köngelim dolu, seyu nazlar. Yıldızlar jın jın, bir iki üçev, sanıyız nişev, bəxit yoramaz kim kim, şadlıqa yürüyüp, bəxitli bulayıp, canım yarsu, eytirsin dertli, yazlar yazlar, oylar taşkın, köngelim dolu, suyu nazlar. İşlersin, görse məhəbbət canına, anın otlarında yanıp kiblər bitersin. Benim yüreğimle yanar, şayarma oynama, aşık olsan sen işlersin, görse məhəbbət canına, anın otlarında yanıp kiblər bitersin. Mirzayanovlar yeniden bizning hit paradımızda. Яңа yılını alar икәү, romantik kişe sıman karşılarga planlaştıra. Şulay inде ул беренче өйләнешкән елларны
Шулай итәсең, романтика, чәчәкләр, бүләкләр, аннан ипотека түлей башлыйсың да экономия дигән әйбер белән танышасың. Тынычлык, ике якны да тигез күреп, İki yakını da tegiz көрегіз. Sorularına iki yakında tegiz etip, hürmet bilen İki yakında tegiz etip, İki yakını da tegiz көріп, sabır bulup, şolay yaşarga yazsın. Матурым гел тилеклерде iki yakında tegiz көрегіз деп етелер. Biz хаман тилешеде ятабыз. Ни, әйдә китексеңме Симге? Әйдә? Әйдә. Bir кайда кирмейбез. Туп-тур авылга кайтабыз, яме? Яра. Әлі неге матур өйдә туктап карыйк әле. Җәйділән көз бакча төрләрендә саубулашу вальсы әйләнә. Тылсымына түзә алмый йөрәк, Җир әйләнә, хисләр бәйләнә. син минеке, мин синеке. Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар. Ничек матур. Бу безнең Мөслим. Әле мин сиңа тагын бер сюрприз ясыйм. Күзләрен йом. Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Күз ялкыны кышкан якты төндә карашыңнан синең назланам. Җәйләрендә янар чәчәгең мин, Алтын көздә татлы балалман. Матурым, әйдә әниләргә мәтрүшкә җыябыз. баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Син минеке, мин синеке. Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Җәй белән көз бакча түрләрендә уздырамы алма туйларын. Гомер бакчасында әйләнәбез, кулларыңда минем кулларым. Син минеке, мин синеке. Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Син минеке, мин синеке. Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. ТМТВ телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса, безгә кушыл. Instagram, ВКонтакте, YouTube рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып, бүләкләр ута аласың. Каен урманы артыннан Кояш калкафыкта. И Аллахым яздырмашы балаларына тәүфиктан.
2021 елны Илнар Сабирҗанов әлбәттә гаиләсе белән каршыларга җыена. Яңа елны күңелле итеп каршылабыз. Көндез чаңгыларда шуып, мунчалар киреп, җырлап, биеп, кыш бабай булып киенеп, президентларны тыңлап, салютлар аттырабыз ди ул. Урамда кыш җитүенә карамастан, Илнарның клибында әле җәй балкый. Карыйбыз һәм лаеклы баскычны тапшырабыз. Сандуғаш болып сайрармын тал терек тепілерінде Өз едімәссең сарға ярымын ялығыз қалған күндерде Сандуғашым болып өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бұлай болсын бұл жүрім Сандуғашым болып өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бұлай болсын бұл жүрім Сарғайсам да сулықмамын көңілді мұң болғанда Жырылап яшик, гүріліп яшик бір күнлік бұл дүнияда Сандуғашым болып өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бұлай болсын бұл жүрім Сандуғашым болып өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бұлай болсын бұл жүрім Сандуғашым болып өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бұлай болсын бұл жүрім Сандуғашым болып өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бұлай болсын бұл жүрім Сандуғашым болып өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бұлай болсын бұл жүрім Илшат Япаров яңа елны кемнәр белән каршылый дип уйлыйсыз? Әлбәттә, дуслары, туганнары һәм тормыш иптәше белән. Чөнки яңа ел ул гаилә бәйрәме. Миңа Илшатның фикре бик тә ошый. Уңышлар сиңа, Илшат. Hey, kızlar, kaya gittiniz? Чия җирга, мәчән сибирә. Сыердан асабыз. Минем иркәм якты йөзле, татлы сүзле, бигрәк хисле, иреннәре ымсындыра, яңа пешкән чия төсле. Кызыл чияме, кызыл чия, күңелкәйме сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия. Кызыл чияме, кызыл чия, күңелкәйме сине сөя, хыялыйлар булам инде, кызыл чия дия. Кызыл чия иреннәре, кызыктыра күңелләрне, ул бит җанга тәнгә дава, күтәрәңгер кәефләрне. Кызыл чияме, кызыл чия, күңелкәйме сине сөя,
Hıyalılar bulam inide Kızıl şiye diye Kızıl şiye mi kızıl şiye Көңіл кәйімі сені сүйе Хыялылар болам иді Қызыл шияды енді Bir kimge de seni birmem Bağırkayım kızıl şiyem Min de seni şanılap süyem Sen dip yanam sen dip kıyam Kızıl şiyem kızıl şiye Көңіл kayım seni süye Hıyalılar bulam idı Kızıl şiye diye Kızıl şiyem kızıl şiye Көңіл kayım seni süye Hıyalılar bulam idı Kızıl şiye diye Hıyalılar bulam idı Kızıl şiye diye Kızıl şiye diye Kızlar, yediniz mi? Жейді. Aradınız mı? Уф, aradık. Koytamız mı? Koytabız. Зарина Сылкаева туганнары белән бергә яңа елны ресторанда каршыларга тели. Ресторан. Коралы, миңа да бу фикер бик тә ошады. Илсурга тәкъдим итеп карыйм әле. Жегеләре шау-шашкәдә Кара нинди матурлык Минем күңелемдә шундый Вакытны туктатырлык Калык шушы матурлыкта Калык шушы җәйләрдә Риза ялган мәхәббәтне Җырлар идем көйләргә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Дамира Саетова бүген хит парадыбызда исемдә дип аталган җыр башкара. Яңа елны кая каршыларга икәнен ул әле уйлый да башламаган. Шунда бит инаның кызыгы. Ай буе планнар корасың, бүләкләр аласың, чыршы бизисең, әзерләнәсең.
Янымдағы зифаталар тыныш қана аққан көмеш су. Сенің яныға қойтсам, яшілігіме қойтам, шуңа көңіллерім яманы су. Шуңа көңіллерім яманы су. Есімде бірінші сөйлер, есімде бірінші күйілер, есімде бірінші яратам, яратам қадірлім дейлер. Яшілігінің гармонылы кешелерін, сөйгенінің сірлі көзлерін, еске түшкен сайын сандуғаш сайрауы, сағындырмас мекен кімлеріні, сағындырмас мекен кімлеріні. Есімде бірінші сөйлер, есімде бірінші күйілер, есімде бірінші яратам, яратам қадірлім дейлер. Есімде бірінші сөйлер, есімде бірінші күйілер, есімде бірінші яратам, яратам қадірлім дейлер. Балаларда өсіп жетті, сүйу келді қазір аларға. Сандуғашылар тыңлап таңын араттыралар, біздің яшілік қалған туғайда, біздің яшілік қалған туғайда. Есімде бірінші сөйлер, есімде бірінші күйілер, есімде бірінші яратам, яратам қадірлім дейлер. Есімде бірінші сөйлер, есімде бірінші күйілер, есімде бірінші яратам, яратам қадірлім дейлер. Есімде бірінші яратам, яратам қадірлім дейлер. Анастасия Макарова өз репертуарында. Яңа елны ул Танзанияда, Дарья буенда, жирафлар янында каршыларга хыялана. Әшін барлыкка әйләнеп кайтсак, ул якыннары янында, туган йортында Мари урманнары белән сыкланып каршылаячак. Булар әле Танзаниясы да, жирафлары да, Дарьялары да. Тормышны ашыктырмаска кирәк, Настя. Синең күзләр яшьле, мин елмайсам, син дә көләсең. Син бит әни үз-үзеңне онытып, балам диеп яши беләсең. Мен кояш балкый синең күзләрдә, киләнием һәр чакта ясам. Көннәрем юкты, төннәрем юкты, син яшәгәнгә, син укаяшым, син яшәгәнгә, син
икәү бергә бу гомердә кавышкан без мәңгегә. Икәү бергә. Узак җырларга була бу җырны биредә Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар. Без алар белән куанабыз һәм уңышлар телибез. Чираттагы баскыч бүген сезнеке. Без бу дөньяга ялгыз килмибез. 100 миллион кеше арасында безгә бик якыны бар. Һәм без аның белән һич шиксез очрашырбыз. Тормыш юлы белән бер дә китми торган тойгы белән йөрибез. Менә хәзер очрашырбыз кебек. Инде ничә тапкыр сине төшемдә күрәм. Тик мин уяу булганда да синең янымда булуыңны тоям. Кайчагында әйтерсең, янәшәңдә узасың, тик шул ук мизгелдә югаласың. Бәлки, без синең белән параллель дөньяларда һәм табу өчен миңа бер генә адым ясарга кирәк. Без ниһаять бер-беребезне табарга тиеш. Без икәү бергә булсын өчен. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Худайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемә җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Мин синең өчен генә туганмын. Мин очрашуыма ышанганмын. Мин Сине һәрчак көтеп алучы тавышым. икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә
моңлы, шибәр, танылган җырчыбыз, әлбәттә, ул лидерлар исемлегендә каршы алыгыз. Иркә, җибәрмә мине дип исемләнгән клибы белән. Күрмисең менә иркәм, йөрәк бозга әйләнгән. Үзең ишеттең икән, үзең иртәйдә. Кайнар шәйләрең түгел, мәхәббәт кетте күңел. Ал мине кочагыңа, бер кемгә дә бирмә. Җибәрмә мине, җибәрмә, мәхәббәтең белән бәйлә. Җибәрмә мине, җибәрмә, хәтта бер мизгелгә. Җибәрмә мине, җибәрмә, бикле йөрәгем турына. Җибәрмә мине, җибәрмә, бер кемгә дә бирмә. Әгәр ачудан сиңа китәм дисәм тыңлама. Ал мине кочагыңа, кире бер үзеңә. Сөймәй дисәләр сиңа, аларга да ышанма. Шиңәрмен чит кулларда, бер кемгә дә бирмә. Җибәрмә мине, җибәрмә, мәхәббәтең белән бәйлә. Җибәрмә мине, җибәрмә, хәтта бер мизгелгә. Җибәрмә мине, җибәрмә, бикле йөрәгем турына. Җибәрмә мине, җибәрмә, бер кемгә дә бирмә. Ярсу елыга, ай ярсу айырды безне. Агым су ярдан ярыма, салыр син күпер йөрәгемә. Ярсу елыга, ай ярсу айырды безне. Агым су тап җайларын, hey, җанашым бер кемгә дә бирмә. Җибәрмә мине, җибәрмә, мәхәббәтең белән бәйлә. Җибәрмә мине, җибәрмә, хәтта мизгелгә. Җибәрмә мине, җибәрмә, бикле йөрәгем турына. Җибәрмә мине, җибәрмә, бер кемгә дә бирмә. Дуслар, кемдер әле белми, җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның TMTV Татар сайтына кирип, тавыш бирергә мөмкин. Телефоныңны ал, QR-кодка камераны куй һәм үзенең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары сезнең кулда. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк булып, җан ярала йөрәк астында. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа.
Язмышларлы шикли ялгышлар Саклана күр зинхар зур ялгыштар Синең кулыда яңа язмыш бар Һәрбер сабый үз бәхете белән Аяк баса тормыш таңына Туар сабыеңның гомрене эзләп Ялгыш уйлар кертмә җаныңа Илаһи нур иңәр күңелеңә Сабыеңны алгач кулыңа Изге фәрештәләр фатихасы Саклар сезне гомер буена Һәрбер сабый үз бәхете белән Аяк баса тормыш таңына Туар сабыеңның гомрене эзләп Ялгыш уйлар кертмә җаныңа Һәрбер сабый үз бәхете белән Аяк баса тормыш таңына Туар сабыеңның гомрене эзләп Ялгыш уйлар кертмә җаныңа Ялгыш уйлар кертмә җаныңа Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Чиратта Казан егетләре. Алар әлбәттә яңа елны үз гаиләләре белән каршы алырга тели, ләкин артистларның тормышы бәйрәмнәрдә гаиләләре белән булырга мөмкинчелек бирми. Быел алар яңа ел төнендә яраткан тамашачылары өчен чыгыш ясаячаклар. Бүтән җырчылар эш юклыгыннан зарланганда, Казан егетләре җиң сызганып эшлиләр.
Яшьлегимә кайтам, истә һаман. Авыл юлларыннан каршыга барам. Туган яктан нары, су буйлары, рәхәт сиңа кабат кайтулары. Яшьлегимә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегимә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Birleştire bizni tuğan jirler, yakın mina barda üz kişiler. Tuğan yakka kaytım ey avulum, sağındım tuğanlar, sizni sağındım. Yaşligime alıp kayta, көңіл хаман туған yakta. Яшьлегимә алып кайта, күңел хаман туган якта. Яшьлегимә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегимә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Илмира Нагыймова гадәттә яңа ел бәйрәмендә гаиләсе белән бергә туганнарына кунаклы тур оештыра. Шушы 8-10 көн барышында алар барлык туганнарына барып, хәлләрен белеп кайталар. 2021 елда да традициядән талпынмыйча гадәтне сакларга планлаштыралар. Хит парадыбызга әйләнеп кайтсак, Илмира бу атнада да үзенең позициясын саклап кала. Гүлназ, сәлам. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт кызлар. Сез бүген киләсездер бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, елмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Күзләрең тулы сер синең, елмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Яндырма йөрәккә йөне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез
uçarasın. Unuttum indi degende kilesimde шығасың. Әйтек eşikimler beni kovuşturuş arasın. Yandırma yüreğimi üzmele üzegimni. Özüm gene bilemmişik min sensiz düzgenimini. Yandırma yüreğimi üzmele üzegimni. Özüm gene bilemmişik min sensiz düzgenimini. Yandırma kıydırma özüm gene bilemmişik min sensiz düzgenimini. Min sensiz düzgenimini. Min sensiz düzgenimini. Yandırma yüreğimi. Nihayet 13 pozitsiya ortda qoldi. Alda bari tek bir jinguvchi. Onun ismini biz bir necha mezgildan e'lon etarmiz, lekin oldan topshiruvimizni esga oling. Gitme hayal, gitme gitme dağlara. Yazmışında nege nege tabılmadı. Miden yüreğimle yana, şaşırma oynama. Aşık olsan sen işlersin. Girsen mehre canına, hanım oğullarında yanıp gibiler bitersin. Hey. Sen mineki, min sineki. Baş eğlenseydi eğlensin. Şeyler gözler var. Bu bizning muslim. Hadi sen tag'in bir sürpriz yapsın. Ko'zlaring yo'q. Sandığış bulup sayrarman tal terek tepelerinde. Öz edemezsen sargayırman yalğız kalgan günlerde. Sandığışım mılım birden verim göz nurum. Makabetten emin aratılgan bugay bulsun bu jürüm. Hayalılar bulam inide Kızıl şiye diye Kızıl şiye mi kızıl şiye Küngülük yayımı sinesiye Hayalılar bulam inide Kızıl şiye diye Singine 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 Yılmayırken kölgene Bәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Яшьлегенең гармонлы кичләрен сөйгәненең серле күзләрен Искә төшкән саян сандугач сайравы Сагындырмас микән кемнәрне Сагындырмас микән кемнәрне Мен кояш балкый синең күзләрдә Киләнием һәр чакта ясам Көннәрем юкты, төннәрем юкты Син яшәгәнгә Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә гомерлеккә Җибәрмә мине, җибәрмә Мәхәббәтеңне ләмбәйлә Җибәрмә мине, җибәрмә Хәтта бер мизгелгә Җибәрмә мине, җибәрмә Бикле йөрәгем
yolları. Yandırma yürekке yeni üzmene özegimini Özüm gene bilem nişek min sensiz tüzgenimini Yandırma yürekimini üzmene özegimini Özüm gene bilem nişek min sensiz tüzgenimini Яңа ел ул тылсымлы вакыт. Аны якыннарың белән үткәрергә кирәк, ди Юлия Зарга. Яңа ел белән котлап, ул яраткан тыңлаучыларына матур җыр әзерли, тылсымлы төндә зәңгәр телеэкраннар аша карар өчен яңа клип өлгертергә тырыша. Мин сиңа уңышлар телим һәм яңа клибыңны көтеп калам. Әйдә, кызым, аш пеште, нәрсәне уңаеп карап утырасың? Әниең җырчы булырга хыялланган иде. Өлгермәде шул. Тормыш сөя Ундганнарны Зирәк кыю Булганнарны Уяратмый Ялкауларны Юлда туктап Калганнарны Алга барам, алга Үзем салган юлдан Үз көчемә генә мин ышанам Кулымнан килгәнче Көчләрем җиткәнче Яхшылыклар эшләргә ашыгам Алга барам, алга Үзем салган юлдан Үз көчемә генә мин ышанам Кулымнан килгәнче Көчләрем җиткәнче Яхшылыклар эшләргә ашыгам Тормыш юлы зур имтихан Һәр көн тора сынаулардан Тайпылмыйча барыр юлдан Хыялыма каршы барам Алга барам, алга Үзем салган юлдан Үз көчемә генә мин ышанам Кулымнан килгәнче Көчләрем җиткәнче Яхшылыклар эшләргә ашыгам Хыялны чын итер өчен Тырышамын иртә кичен Һәр чак алга барыр өчен Җитсә иде минем көчем Алга барам, алга Үзем салган юлдан Үз көчемә генә мин ышанам Кулымнан килгәнче Көчләрем җиткәнче Яхшылыклар эшләргә ашыгам Алга барам, алга Үзем салган юлдан Үз көчемә генә мин ышанам Кулымнан килгәнче Көчләрем җиткәнче Яхшылыклар эшләргә ашыгам Шулай бер сәгать вакытыбыз узып та китте һәм тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән бүген булды мин, Гөлназ Шәрифҗанова. Исән сау булыгыз. Яратып һәм яратылып яшәгез.